avuldaşlar, ebiler, babaylar, apalar, abilar, kızlar, yigitler, balalar, koytkan kunaklar. Fevral ayında, yani 23 fevral gün, batır, ungan bulgan yigitler, vatanını saklavşılar günü. Hürmetli yigitler, sizning barınızını da il sakşılar günü bilen tebrik ederiz. Kış buranları sizge işinizde, durmuşunuzda, bəxit kuvanışlar, sağlık, selametlik, şoklıklı günler alıp gitsin. Tuvar tağlar sizni uğuşlarga ruhlandırsın. İlimiz imin, kugimiz ayaz, durmuşlarımız mul bulsun. Soldat yaşay tuğan il üçün, soldat ule tuğan il üçün. Saf gönülden ilin süyüşü, hem bilgisiz batır jimişi. Siznin karşınızda Umırzaya ansambli, soldatta bulgan diye. Mikrofon bilgiçlerine buraya. Bilen kırsa bulan diler, bilire donan diler. Elle koyan kürlep dura, soldata bulan diler. Elle koyan kürlep dura, soldata bulan diler. Kişilerine kişi ite, olan hazırlık diler. Elle koyan kürlep dura, soldata bulan diler. Elle koyan kürlep dura, soldata bulan diler. Kombinezon olan diler, şinilen soldan diler. Şinilen solsa da soldat kaderi olgan diler. Şinilen solsa da soldat kaderi olgan diler. Armiya saflarında hizmetini tamamlap qaytkan yiğitler, onlarını sağınıp kütüp alışı, siyen yarları hem gaziz enileri hürmetine koyta mindeşleri başkarılar. Yoramak sular bağlanarına koyulamam. Unutkan
юлдашлар, бәйрәм кичәсендә авылыбыз иганәчесе, спонсоры, хөрмәтле ханым Рузилә Мирсаитовна. Әйдәгез әле көчле алкышлар астында сәхнәгә үзен бирегә чакырыйк. Ир егетләребезне котлау өчен беренче сүзне аңа бирик. Рәхим итегез. Вот ала солдат хатыны дип калды. Дәү әнием назлы кәләш булып, 4 кенә ай бәхет кичергән. Сугыш аның бәхет кушын булып, бер канатын кисеп төшергән. Яшь сылуга ачы тул хәсрәтен хәбәр иткән бабам yetkәрен. Булгалсам дип ул дәшәтен пешәр кебек бармак битләрем. Бүле яңгырында диңгез кайны җирнең җәрәхәтсез урыны юк. Мөһим бейеклекне яулаганда һәлак булды илен политрук. Бу котышкыч хәбәр аястында төгәләгән газиз ананы, әрнеп ярсып киткән карынында ятим калган ялгыз уланы. Һәм таң белән туган нарасые хәбәр көткән ана кисертән бирешмәм дип чын кысып түзгән, күкрәк сөте белән ант иткән. Нәсел курымасын, җиңү килсен, терәк булыймчы дип илемә, кояш белән торып урак тотып, ана басу кыры иңендә. Аны ошы хәсрәтенә дәва булган тук башаклар җыры таңнарда, илләр гизеп иге орден кайткан, иреп калган ерак тауларда. Җиңү язын кырда каршылаган газиз улын кысып кучакка, мәңге бәхил синең карлыгашым, өн ишеткән ана шул таңда. 4 кенә ай иркәләгән ярын, 4 ел булган тылның батыры, гомер буе хөрмәтләүгә лаек пак күңелле солдат хатыны. Hörmətli Dümdümalı yer-егетләре, сезне Морт мәдәният хезмәткәрләре исеменнән Ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәбез. Сезгә эшегездә һәм тормышыгызда зур уңышлар, кырыштайлык, сәламәтлек, бәхет, шатлык, гаиләләрегездә иминлек, татулык телибез. Һәрвакыт шулай кыю, батыр булып калыгыз. Hörmətli Dümdüm яшьләре, сезне Шурнак авыл мәдәният директоры исеменнән 23 февраль Ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәм. Сезгә яза алмай, гаилә бәхете, главный тазалык, байлык, имин саулык. Hörmətli ир-егетләребез, сезне Ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәбез. Сезгә саулык, сәламәтлек телибез, гаилә бәхете, эшегездә зур уңышлар телибез бәйрәм белән. Дорогие наши мужчины, разрешите поздравить вас с замечательным вашим праздником, Днем Защитника Отечества. Пожелать вам в этот день крепкого-крепкого здоровья, счастья в жизни, успехов в труде и всего самого наилучшего, мирного неба над головой. Кадерле әтиләр, бабайлар, абыйлар, сезне бәйрәм белән котлыйм. Бәйрәм белән. Хөрмәтле ир-егетләребез, сезне чын күңелдән бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Бәйрәм белән бәхетле булыгыз. Ныклы сәламәт булыгыз, без сезне яратабыз. Бәйрәм белән! Кадерле тамашачылар, нинди бәйрәм соң ул 23 февраль? Нәрсәсе белән соң ул данлыклы? Бу көн тарихыбызга Кызыл гвардия отрядларының 1918 елда Псков һәм Нарва янындагы сугышларда Германия солдатларын тармар итү көне белән кирип кала. Менә шушы беренче җиңүләр Россия илендә беренче Кызыл армия барлыкка килүгә беренче адым булып тора. Һәм шушы көннән башлап безнең илебез 23 февраль бәйрәмен үткәрә башлады. Бик борынгы заманнардан ук ватан сакчысы булу дәрәҗәле, абруйлы һөнәрләрдән саналган. Ил көннәр тыныч булган егет кешенең армия сафларында хезмәт итүе, ныклыкка сынауны үтү ул. Ата-бабаларыбыз үрнәгендә ватан сагына басып, илебез мөстәкыйльлеген яулаган еллардан алып бүгенге көнгә кадәр ничә егетебез армияда хезмәт итеп кайтты.
Аларның берсе дә солдат исеменә тап төшермәде. Ватан алдындагы бурычларын намус белән үтәделәр. Хөрмәтле дуслар, әле бүген залыбызда да армия сафларында хезмәт иткән егетләребез утырадыр. Кулларыгызны күтәрегез әле, егетләр. Ничә солдат бар икән бүген залда? Аякларга күз иярми, алар җиргә тимиләр. Безнең балалар әнә ничек очкын чәчеп биеләр. Кадерле солдатлар, сезнең хөрмәткә кызлар башкаруында заманча солдат биюе. Прямо из военкомата увезли, дали автоматы в руки дали. Ты прости, мама, что я был такой прямый, но я служить должен так же, как все. Случится не знали, что парня в армию забрали, но я в песне первом напишу все непременно. Ты прости, мама, что я был такой упрямый, не слушать должен так же, как все. Опять вернусь я на гражданку, ты поймешь сына настоящего мужчину. Ты поверь, мама, я не зря такой упрямый, ведь я служить должен так же, как все. Кайтмый калсак, язын, көзен дә без. И әнкәй, өмет өзмәгез. Сезне сөйгән жан һәм тәнебезне Әфган тауларыннан эсләгез. Шит ят тауда таш булып катканчы, шакал сые булып ятканчы. Газиз җаным, әнкәй, синең янга туган туфрагыңа кайтмакчы. Туплар атмас, тынар бер таулары, атар әле тыныч таңнары. Нурга күмеп әнкәй, чәчен төсле, ак түбәле Әфган таулары.
Когда же дембель, когда увижу свой дом родной? Когда забуду, как полыхают в огне дома? Здесь нас стреляют, и здесь, как прежде, идет война. Когда забуду, как полыхают в огне дома? Здесь нас стреляют, и здесь, как прежде, идет война. За перевалом в глухом ущелье опять стрельба. Осталось трое лежать на камнях, ведь смерть глупа. А может, завтра меня такая же ждет судьба. Здесь нас стреляют, и здесь, как прежде, идет война. А может, завтра меня такая же ждет судьба. Здесь нас стреляют, и здесь, как прежде, идет война. Бу сугышның әле тарихы язылмаган. Без аның турында берни белмибез. Исән кайткан афганлылар безнең авылда да бар. Алар сугышчан дуслары турында истәлекне мәңге йөрәкләрендә саклыйлар. Шул еллардан бирле күпме сулар аккан. Әмма афганчылар кичергән язмышны сулар еллар гына юа алмый. Авылыбызга исән имин кайткан ирләр Закиров Алмаз Ясавиевич һәм Сибгатуллин Фәнүс Фатович. Афганчылар хөрмәтенә Әмирханова Рахилә Пажырлый. Авылым урамнары. Dalları şavlı zillerde kili kuduşu giyin. Eminim tuğan avulum, eminim tuğan diyim. Onda olmayım, unutmayım avulum uğramlarım. Hattir bular yanaklara susıladırganlarım. Onda olmayım, unutmayım avulum uğramlarım. Hattir bular yanaklara susıladırganlarım. Үзитеп яшәсем дә мин илемнең башка ягын, авылымда көтеп тора күптәнге балачагым. Онда олмыйм, онытмыйм авылым урамнарын, хәттер булып яракларга сузыладырганнарын. Онда олмыйм, онытмыйм авылым урамнарын, хәттер булып яракларга сузыладырганнарын. Рәхмәтемне белдерергә сүзләрем җитми минем. Карларым, уйманарым киң, күңелең иркен синең. Онда олмыйм, онытмыйм авылым урамнарын, хәттер булып яракларга сузыладырганнарын. Онда олмыйм, онытмыйм авылым урамнарын, хәттер булып яракларга сузыладырганнарын. Хәттер булып яракларга сузыладырганнарын. Тырыш булсаң, эшләр уңа, күңелгә тула шатлык. Җырламыйча түзәмисең, хезмәт яраткан халык. Җырлый Хадиуллин Рашад,
sabırlar itimmi? Yolların kesilse, dinsiz bu dünyadan şerbet. Dertlere yazmışım, bin kılır felitmiş kararı. Dağda gidinme, dağlar gidinme, kanıtıksız kalgan yaranı. Dağda gidinme, dağlar gidinme, kanıtıksız kalgan yaranı. Degende şabuda Kurtarıp oldu da bir kıydı Sürüler giderdi Neferde giderdi Sıramlıydı akılım sıramlıydı Dertlere yazmışım Bin kılır halifmiş kararı Dağda gidinme Dağlar gidinme Kanıtıksız kalgan yaranı Yanar siyuden Şatlıkta balkılan hislerim Baylarga yoğaldı, baylardan yoğaldı Bəxtli yağdan şamlarım Dertlere yazmışım Bin kılır felitmiş kararı Dağda gidinme, dağlar gidinme Kanıtıksız kalgan yaranı Jırın bütün bir turmuş, jırlap duyarlık tugil, şırlap juyarlık tugil. Elleyindi her jırına şişmeler soldun miken. İ oygülkey, deryaday mыңnar, koydan oldun iken. Sizning oldığızda Hadiyullina Oygül, jırlı min siniki. Yigitler barasında beyram bilen. Şihdiyat kızları sinna kıstanıda sizemez diye canım yılama. Hakkını kılsana gönüllere sizgir sin mehabet bilen inama. Sin mine gül
Hürmetli avuldaşlar, Gilязова Gülfiye апа башкаруында шигырь «Озату». Yazgı күлдей күңелем білдіреме, ил сакларга затам улымна, күзлерine йытылып карыйм аның, иңнәренә куеп кулымна. Кышчыккайым, зәңгәр киңлекләргә, очарга дип канат кагына, күңелем минем бүген аның сабый чагын өзелеп сагына. Мин бит аны әле кайчан гына алып кайтып бүлмәм түрендә басып тордым, кысып күкрәгемә. Хәтеремдә әле бүгендә тордым, бәхет кышы тоткан сыман, кая салыр урын таба алмый, йодрык кадәр генә сабыемны кочагымнан айырып ала алмый. Бүтән бәхетем, бүтән өмет хыялларым сыйган иде шушы тиргәккә. Ул йоклады, татлы тыны белән рәхәт биреп минем йөрәккә. Сулышлары тылсым җиле иде, елмаюы аястан иде, шыңлап көлүләре бар дөньяма бәхет вәгъдә иткән шаң иде. Мин үзем дә көлдем аның белән тәпи атладым. Аның белән тагын синә Тукай шигырьләрен ятладым. Бүген менә озатам ил сакларга. Ни арада үсеп буй җиткән, сөлек кебек сылу егет булган. Үткән гомер аккан су икән. Күзләренә йотылып карыйм аның, хат язарга бүрек онытма. Беренче кат тәпи атлап киткән җирләреңә күңелең суытма. Исән имин йөреп, сау кайт улым, олы сынау сиңа бу юлың. Ир мин дигән егет сер сынатмас, өметемне акла күз нурым. Язгы күлдәй күңелем белдереме, бер сөенәм бүген, бер янам. Ватаныма солдат булса да ул, йөрәгемә сабый шул һаман. Иң зур бүләк булсын безнең җырлар, бәхет тулсын сезнең күңелгә, шатлыкларны уртак итик әле, җырлыйк матур
көйләргә. Авылыбызның нәниләре башкаруында җыр. Әти дә солдат булган. Мин үсәм җыры. Сәхнәдә Рашат һәм Илнар дуэты. Өзелгәнсең сириннән. Хөрмәтле авылдашлар, кичә генә Рахилә апаның туган көне булып узды. Бу җирне аңа багышлыйбыз.
Mümkünmüsün sirinsiz Mümkünmüsün tanışırga kavuşırga Mümkünmüsün sirinsiz Mümkünmüsün sirinsiz Mümkünmüsün солдатlarını uzatqanдағы жылы тұрған жерін тәқдим етеміз. Yazғы taşularda аққан қызға басып, екі күлі елға бойлады. Бірсі жерлі шашып, езілерін ашып, екіншісі келіп ойнады. Бірсі жерлі шашып, езілерін ашып, екіншісі келіп ойнады. Саулығыз қызылар, сағынырсыз қызылар, таң атқанда үйде болмағыз. Сағынсағыз әгіз, қайтқан қақады, шушы көлде ұтып жырларсыз. Сағынсағыз әгіз, қайтқан қақады, шушы көлде ұтып жырларсыз. Buzlar, surəsiz mi qızlar, biz kitəbiz indi son bulur. Yazlı jilləri sizgizgə pürüşür, bizdən sizgə sələm şul bulur. Yazlı jilləri sizgizgə pürüşür, bizdən sizgə sələm şul bulur. İlşikləri götə, iki yegit gitə, şavşuldunar əli düz gitəş. Savrulur sızılır, sağınırsız qızılır, sağınırsız əli düz gitəş. Savrulur sızılır, sağınırsız qızılır, sağınırsız əli düz gitəş. Sağınırsız əli düz gitəş, sağınırsız əli düz gitəş. Элек-электен ватанга хезмәт итү изге, саваплы гамәлләрдән саналган. Ислам дине дә моны шулай булуын раслый. Шит җирләргә барып, сәфәр кылып, дөнья күрү, төрле кешеләр белән аралашып, гыйбрәт алу Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссалам тарафыннан хуплана. Аннары шунысы да бар. Егетнең хәрби хезмәткә китүе аның сәламәт, көчле булуын күрсәтә. Хезмәт итү чорында җитди сынаулар үтеп, тормыш тәҗрибәсе туплап, солдат егет физик яктан гына түгел, рухи мәгънәдә дә ныгып кайта. Шулай ныгып, исән имин әйләнеп кайтканнан соң ул, иншаллах, якыннарына, гаиләсенә ышанычлы, нык терәк булачак. Хөрмәтле авылдашлар, сезнең каршыгызда скетч Солдат хәлләре. Рашат һәм Илнар башкаруында. Hamidullah. Nasıl sayıyoruz bu? İftar Sirjan. Nasıl sayıyoruz bu? Mene olmaşım. Ordukların jip baram. Layban nasıl kal? Anan sotam. Kimdenler? Ol alma arılığı. Akıl yağından bik faydalı iken. Baş mini işlete.
diye aytalar. Ya satarsın mısın bir? Sata. Işte yine sol. Konuşak. Sen bu ili tankaya 2 kilogram olmaları Allah bey. Mana ko'rdingiz mi taş deysan. Sразу oqilg'iz ishlab ketdi. Boshim ishlab ketdi. Yana baramay. Bu kadar давай tanım bir ne? Isom. Isom ha, pожалуйста. Küpşük koyup taşlayacağım. Küpşük iken buram kınlık o. Bir kınlık tuğul, tartınız alın. Hey! Hürmetli yoldaşlar, bugün zalımızda Şişnyada hizmet etip kaytkan ofitser yigit otura. Hem şunun hürmetine İbnieva Nazile başkarında şiir Kızıl Ramaşka. Musa Celil Kızıl Ramaşka. Irtengi dağ nurunda uyandı ramaşkılar. Yılmayıp her sıraşıp gözge göz qaraştılar. Nozladı jilalarını, tibretti okşukların. Dağ sipti üslerine, hoş isli sofşukların. Şeşekler keyiflenip joygına silkindiler. Hem kinet şunda bir gajab hal kurdiler. Yırak tügül muayıp utıra ramaşkı kızı. Tükşukları ok tügül, kon şekilli, kıpkızıl. Ramaşkılar bardak, ayırılmay bir-birinden. Nişik bulay bir üzü, ul kızıldan kiyingen. Ettiler, sen singilkey, nik üzgerdin, nişledin, niye kızıl şukların, niye olsu tüslerin? Etti kızıl ramaşkı. Tünle benim yanıma yattı batır soğuşu. Attı düşmanlarına, ul bir üzü soğuştu 15 şukşuğa karşı. Şiginmedi diktongda, yaralandı kul başı. Anam batır olkanı tamdı benim şuklarga. Benim kızıl külmegim büyük ıkşadı şulpanga. Yigit gitti, min kaldım kanın saklap şuğunda. Künde anı sağınıp balqıyım min dağ nurunda. Жар, күпме күзләр күреп онытылган. Сезнең каршыда Шәшкә ансамбле. Aman isimde Nişe takır güzellerini görüp Minni mutlu iskeyserdim Oynadım da sinip duyalmışım Dağın seni iske taşırdım La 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 Oynadım da sinip duyalmışım Dağın seni iske taşırdım Oynadım da sinip duyalmışım Dağın seni iste taşırdım
яшердем. Бәхетле булыгыз. Әгәр сез ергә тигән эш тотсын кулыгыз, кулыгыздан килгән кадәр игелек кылыгыз, һәммәгез дә безнең йөрәктән уңыгыз, бәхетле булыгыз, һәммәгез дә безнең теләктән уңыгыз, бәхетле булыгыз. Арагызда жыллар өчен булмасын булыгыз, матур булсын, батыр булсын, кызыгыз, сулыгыз, һәммәгез дә безнең теләктән уңыгыз, бәхетле булыгыз, һәммәгез дә безнең теләктән уңыгыз, бәхетле булыгыз. Unutmasın tәнкәйләрне кешегез улыгыз, озын гомер кичерегез, чәчегез урыгыз, һәммәгез дә безнең теләктән уңыгыз, бәхетле булыгыз, һәммәгез дә безнең теләктән уңыгыз, бәхетле булыгыз. Торган сайын хидмәтлерәк көнебез булыгыз, шатлыкларга, мәхәббәткә, бәхеткә юлыгыз, һәммәгез дә безнең теләктән уңыгыз, бәхетле булыгыз, һәммәгез дә безнең теләктән уңыгыз, бәхетле булыгыз. Рашат Илнар дуэты. Зәңгәр күзләр. Dostum. Efendim dostum. Kimden oldu? Ben bir babirene. Tabii bir bitirge düşünmüşsün. Güldürməni. Bu bit xat. Benim süygenim zəngər gözlərdə. Bir tane. Eyyi. Şeyler gitken, kuşlar жылы yakma gitken, emin kaman seni gütem, şeşerlerle böle gitken. Senin zengin gözlerini, senin mazlum şeşlerini, unutmadan min sağınam, min seni hamanda yaratam. Senin zengin gözlerini, senin mazlum şeşlerini, unutmadan min sağınam, min seni hamanda yaratam. Yılmayasın, bu bereksin o seni şasın, şaşık bebek mahmut
заманда ярата. Синең мәңге күзләреңне, синең матур чәчләреңне, онытма мин сагынам. Мин сине заманда яратам. Yıllar uzak, durmuşumuz olda bara. Unutulmaz yıllar mima, ikevleşip yaratkanda. Sinin menge günlerinde, sinin matur çeşlerinde, unutmada min sağınam. Min sine zamanda yaratam. Sinin matur çeşlerinde, unutmadan min sağınam. Min seni zamanda yaratam. Unutmadan min sağınam. Min seni zamanda yaratam. Уйнык әле, җырлык әле, биек әле күп иде. Безнең бәйрәм кичәбезне сагынып сөйләрлек иде. Хөрмәтле авылдашлар, сезнең каршыгызда кызлар биюе. Хөрмәтле авылдашлар, кичә авыл яшьләре форумы проекты кысаларында волейбол буенча ярыш узды. Бу Танайка авылында булды. Безнең авыл егетләре шушы волейбол турнирында 2нче урын яуладылар. Һәм алар менә шушы алтын кубок ияләре булдылар.
Jırlar tınlıyık, jırlar ıtık, jır көңілні жылыта. Әйді жырлап яшик достлар, жыр достлықны нығыта. Шушы яшьләребез хөрмәтенә Рашат Ойгөл дуэты, жыр Ойли жанашым. Güller dama kursem yüreğime yana. Senin güzellikni görüp sandıgaçlar sıklana. Oyli canaşım yamansın, görüşmegen şartlarda. Gözlerim gibi yollarda, gözlerim gibi yollarda, sen yaşagan yollarda. Gözlerim gibi yollarda, gözlerim gibi yollarda, sen yaşagan yollarda. Görüşik de ışraşik da birge şapta gün yemli. İkov birge bulgan şapta söyler sözlerde demeli. Oyli janaşım yamansın, görüşmegen şartlarda. Gözlerim gibi yollarda, gözlerim gibi yollarda, sen yaşagan yollarda. Gözlerim gibi yollarda, gözlerim gibi yollarda, sen yaşagan yollarda. Öttürmesin ılzak dilimi, mahsulatma köngülümü. Mehbetke olup görgen sinsin özünü tügelimi. Oyli janaşım yamanısın, görüşmegen şartlarda. Gözlerim gibi yollarda, gözlerim gibi yollarda, sen yaşagan yollarda. Gözlerim gibi yollarda, gözlerim gibi yollarda, sen yaşagan yollarda. Hazır bolaşan şarabızga birge qo'shilib biz harbiymiz. Sen olan bana, yürek yosunlara, gelirken ona gözüme girene, orasan gözüme girene, ulan gözüme girene, gelirken ona gözüme girene, orasan gözüme girene, ulan gözüme girene. Bilinçte Göbek bögülerdi Kollar göbek bögülerdi Gümüşün zillerdi Yerine kona kona, ona gözüme girene, orasan gözüme
Хөрмәтле авылдашлар, 14 февральдә үзебезнең авылыбызда, Дүмдүм авылы җирлегендә Данис Зарипов истәлегенә, хөрмәтенә багышланган хоккей турниры узып китте. Һәм шушы хоккей турнирында үзебезнең Бөркет командасы 2нче урын яулады. Җавап хатыннан шушы Бөркет командасы кичә 21 февраль көнне шулай ук Киров районы Шын авылына барып кайттылар. Анда да безнең егетләребез сынатмады, 2нче урын алып кайттылар. Бәхетләре булсын җирдә, һәр кешенең күге аяз, җире гел чәчәк. Һәммәбезгә, сезгә, безгә, илгә без телибез якты киләчәк. Умырзая ансамбле башкаруында җыр матур булсын. Хөрмәтле авылдашлар, дуслар, кунаклар, ватанны саклаучылар көненә багышланган концертыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Безне хөрмәт итеп килгәнегез өчен зур рәхмәт. Барчагызга да имин тормыш юлдаш булсын. Сау булыгыз. Кабат очрашуларга кадәр. Тагын бер кат бәйрәмнәр белән сезне